Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hürmetli televizor qarawchilar, efirda fikir topshiruvi. Biz әлеге studiyada o'zimizga ko'rkam fikrdoshlar izlaymiz. Ikki shaxs ham bir fikr, qolgani topshiruv davomida belgili bo'lar. Bugungi topshiruvda qatnashalar dunyoviy fikrni taqdim etdi. Rossiyaning ot qozongan madaniyat xizmatkari, Tataristonning ot qozongan fan ishliklisi, tanilgan radio diktori, adabiyot g'olimi, filologiya fanlari doktori, muallim, professor Fuat ağa Galimullin. Hayırlı gün Fuat abi. Hayırlı gün. Hayırlı gün. Dini fikirni taqdim etdi. Markazimizning Apanay masjidi imam xatibi Niyaz Hazrat Sabirov. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli qonaqlarimiz, biz topshiruvni oddiygina so'rovdan boshlarga ko'nikkan. Kayflaringiz nechik? Fuat abi. Evet, şükür. İsen sağ mı? Yürüp durur. İşleybiz eli. Yaşaybiz. Amin şolay bulsun. Dünyanın nimetlerinden ağız itip көңілі bulgança degende şolay mümkün bulgança faydalı ameller kılıp yaşav devam ete. Şükür. Amin. Hazretimiz sizler haller nechik? Alhamdulillah, bizde de barısı da yaxşı. Alhamdulillah, isen sağ kelip jettik. Mana şoşu motor topshiruvda qatnashirga, o'zimizning fikrlarimiz bilan bo'lishirga Alloh taolo baribizga da tanishlik, eminlik nasip etsin. Hazret yoluşmasın Fuat abi, siz köptengi tanışlar da bu gayaliymi? Tanışlar, şolay. Bugün şuraşmadık herhalde. Subhanallah. Әңгәмәбез дә шундый матур нуктада күңелле, нәтиҗәле үтәр дип, тапшыруыбызның беренче өлешенә, танышу өлешенә күчик әле. Танышу өлешен башлап җибәрәбез. Hürmetli fikirdaşlar, tanışı ülüşü original rəvişdə başqarıla, kişi özü turunda özü tanıştırmay, anın ömür boyu şөгылләнгән işçənligi turunda yanaşa oturgan fikirdaşı öz fikrin bildirip gitarga tiyiş. Hürmetli Fuat abi, yanaşagizdə Niyaz Hazrat Sabirov otura, dinge münasabatigiz nindi? Niyaz Hazretini köpten bilem desem de, ul kadar köpkə gitmey turgandır. Qayadır bir 10-15 yıl vardır indi. Çınlap da yaş hazretler arasından ol şunday kalkıp gelip çıktı özünün ziyallığı bilen, bilimi bilen, kişilerge bulgan matur münasebetleri bilen, hem ona ihtibar etmişi bulmadı. Mene nindi din ehlileri arasında mağanalı, şunday medeniyatlı şahıslar var iken, hem indi elbette onların üzerine qarab, bütün kişilerde de dinimizge oңай münasebet orta. Mene şunday fikir yaşap kildi minde, onu birinci körülerden alıp degендей. Niyaz Hazret ol yugarı dünyavi bilim algan kişi, hem ol tarih fenleri kandidatı, disertasiya yakladı, yani galim degen söz. Bizden din ehlileri arasında tarihçiler var ol, gımen dinin tamirları bilen nıklap, yaratıp, kızıksınıp şөгылләнгән kişi, ol bizden tarihimizden bir taraf bulmay turgandır. Bunu biz görəbiz, büyük din galimi biz, hem bir vakitte tarihçi Şehabuddin Mercani misalında, Riza Fahrettin şuşulay bit, özünün asar degen köp tomluk hizmetlerinde tarihimizin bir köp yakların yaktırtkan, hem bütenler misalında da eyte alabız. Buna bizden Niyaz Hazret de şuşunday tanılgan tarihçimiz. Ben onun ol jitekleyen Hazret bulgan Apanay meşitinde de bulganım var. Anda yıl sayın balalarını dinimizin nişkeliklerine öğretu boyunca kurslar işli. Şul kurslarının birisine mine de deşken idi eli ol. Anan biz onun kitabın takdir etu kişisinde de katnaştık. Özümüzün жылы sözümüzünü etkeniz buldu.
her yomgaklap әйткән вакытта, менә аның белән аралашкан her кеше күңелендә ул әнә шундый матур тәэсирләр калдыра торгандыр. Бу инде кеше өчен аеруча дин әһле өчен бик мөһим сыйфат дип саныйм. Рәхмәт Фуат абый, хәзрәтебез, сезнең галимлек эшчәнлегенә мөнәсәбәтегез нинди? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Безнең динебез һәр вакытта гыйлем алырга, белемле булырга чакыра. Белгәнебезчә, Коръәннең беренче аяты Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Икра, укы дип тәрҗемә ителә. Һәм шуңа күрә барлык мөселманнар галимнәрне хөрмәт итәләр һәм үзләре дә гыйлемгә омтылалар. Шәхсән мин Фуат абыйны бик хөрмәт итәм, чөнки ул танылган галим, әдәбиятчы, аның китапларын, хезмәтләрен һәр вакытта укыйм, үземне баетырга тырышам. Һәм элек-электән дин галимнәре, тел белгечләре дә булганнар. Мәсәлән, Махмуд Кашгари, бик галимбез, ул дин галиме дә булган, тел белгече дә булган. Аның Диван-ул Лугатул Турк дигән әсәре бар, ягъни төрки телләр сүзлеге. Аннары мәшһүр шәхесебез Каюм Насыри, ул да дин галиме булып тора һәм шулай ук әдәбиятчы, тел белгече дә булып тора. Менә шундый шәхесләр белән безгә аралашырга кирәк. Шул вакытта без үсәбез, телебезне камилләштерәбез. Аллаһ Таала Фуат абыйбызга озын гомер насыйп итсен, бәрәкәт бирсен, изге хезмәтләрендә уңышлар насыйп итсен. Бу урында мин дә өстәп куйым, Фуат абый галимулли минем остазым. 1920-30 еллар әдәбияты курсыннан аңа зачет имтиханын иң югары балга тапшырып, Аллаһ рәхмәте булсын, 5 алдым. Рәхмәт сезгә, Фуат абый, әлеге күрсәткән дәрәҗәгез өчен, минем өчен бу бүгенге көнгә кадәр иң зур казанышлардан берсе булып кала бирә. Зур дәрәҗә сезнең укытуыгыз һәм әлеге тапшыруга килүегез. Аллаһның рәхмәте булсын. Рәхмәт. Без инде танышып уздык, хәзер акрын гына тапшыруыбызның төп өлешенә, фикерләшү өлешенә күчик әле. Фикерләшү өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләребез, инде менә шушындый ике мөхтәрәм шәхес җыелган икән бүгенге тапшыруга. Бүгенге тапшыруга темада да сөйләм дип алдык. Инде танылган радио дикторы утыра икән, тарих фәннәре кандидаты һәм хәзрәтебез икән. Сүз дә юк, икегез өчен дә әлеге тема бик якын. Шуның өчен беренче сорауда шундый булыр. Фуат абый, мөмкин булса, өлкән галим кешедән сездән башлыйк. Сөйләмне Фуат абый нинди ысуллар тәэсирле итә? Сездән дә яхшы җавап бирүче булмас. Әлбәттә, сөйләм ул шул кадәр кешегә тәэсир итә торган чара. Аны бу очракта мин хәтта музыка белән чагыштырыр идем. Гадәттә әйтәләр бит инде сүз җиткерә алмаганны моң җиткерә дип әйтеп. Бу чынлап та шулай. Ләкин шул вакытта җиренә җиткереп сөйләнгән вакытта, әйтелгән вакытта сүзнең дә тәэсире бик тә көчле. Менә мәсәлән тавышның көче. Гадәттә кешеләр уйлыйлар, менә син кычкырыбрак әйтсәң, синең сүзең тизрәк барып җитәр, яхшырак барып җитәр, сине аңларлар дип. Ләкин алай түгел. Әгәр дә син пышылдап кына әйтсәң, шул дәрәҗәдә тавыш көчеңне шушылай бик саклык белән генә кулланып, ләкин ул шундый тәэсирле барып җитәргә мөмкин. Инде бүтән сорау биреп тә тормаска мөмкиннәр. Чөнки тәмам ул аңлашылачак. Яки анда сөйләмдә паузалар, туктап торулар. Туктап тору бит ул нәрсә әйтергә сүзеңне онытып тору дигән сүз түгел. Бәлки ул сезгә моңа кадәр барган сүзне, фикерне көчәйтү чарасы. Тагын да әнә шушы дәшми торган вакытта инде фикер бигрәк тә хис дәвам итә. Ана бөек исем. Нәрсә җитә ана булуга? Хади такта шулай бит. Әгәр дә син ана бөек исем, нәрсә җитә ана булуга дип кенә әйтсәң, бөтенләй бу шигырьнең тәэсире кими.
Ана büyük isim. Күрәсезме? Монда hiç gene de тыңлаучы bu сүзен онытты инде, нәрсә әйтергә белми тора дип уңайсызлану кичерми. Чөнки бу вакытта мин ананы әнә шундый итеп әйттем, горурланып, көчәйтеп, аңа шундый мәгънәле басым ясап, ана büyük isim. Нәрсә җитә ана булуга? Хатыннарның bütün матурлыгы, bütün күрке ана булуда. Менә күрәсез, паузалар, дәшми торулар безнең сөйләмне никадәр көчәйтә икән, тәэсирләндерә икән. Шуңа күрә теге үй салуның ни бар, бүкләсе дә шутласы дип әйтәләр бит, шулай бит. Yazılgan tekstini yotlada оқығына. Ләкин аны ничек оқыйсың бит әле. Әнә шуңа күрә сөйләмнең тәэсирле чаралары күп аның. Аларны белеп файдаланганда, әлбәттә, сөйләмең тәэсирле була. Рәхмәт дәресегез өчен, Фуат абый. Хөрмәтле хәзрәтебез, сезнең сөйләмегез ул вәгазь, еш кына вәгазь, әлбәттә, ул мәгънәле сөйләм дип безнең телебездә аңлашыла. Буш сөйләмнән мәгънәле сөйләмгә, кешегә ничек үчәргә? Рәхим итеп җавап биреп китегез. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Беренчедән Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен китерәсем килә. Аллаһ Раббыбыз Ар-Рахман сүрәсендә булай дип әйтә: "Астаизу билла, халакал инсан ва алламахул баян." Ягъни Аллаһ Тәгалә кешене барлыкка китерде һәм аңа сөйләшергә, фикерләрен җиткерергә өйрәтте. Шушы аяттан аңлашылганча, сөйләшү сәләте ул Аллаһ Тәгаләнең улуг рәхмәте. Аллаһ Тәгалә безгә фикерләребезне, хисләребезне җиткерер өчен, гыйлем алыр өчен, аралашыр өчен тел биргән. Тел ул аманат. Ягъни телнең хуҗасы Аллаһ. Һәм шуңа күрә без телебез белән теләсә нинди сүзләрне сөйләп йөрергә тиеш түгел. Ягъни без Аллаһ яраткан, Коръәндә макталган, Пәйгамбәрбез өйрәткән сүзләрне сөйләргә, кешеләргә шатлык, сөенеч китерергә, аларга белем бирергә тиешбез. Гайбәттән, ялганнан, буш сүзләрдән саклану бик мөһим. Һәм беренчедән шуны аңларга кирәк. Тел ул аманат. Аллаһ Тәгаләнең бүләге. Һәм икенчедән, менә Фуат абый әйтте, сөйләүче белгәнне сөйләргә тиеш. Һәм үзе аңлый торган нәрсәләр турында сөйләргә тиеш. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Лима тaquluna ма ла таф'алун." Ни өчен сез кылмаганны сөйлисез? Үзегез кылмыйсыз, үзегез шул әйберләргә чакырасыз. Һәм шулай ук аңгәмәдәшнең аңлау дәрәҗәсен, белем дәрәҗәсендә күздә тотарга кирәк. Без кешеләр белән аралашканда аларга аңлый торган сүзләрне җиткергә тиешбез. Әгәр дә без авыр төшенчәләрне куллансак, алар безнең сөйләмебезне, без җиткерергә теләгән фикерләребезне аңламаска мөмкин. Шуңа күрә шушы үзенчелекне күздә тотып, без инде матур итеп сөйләшергә тиешбез. Һәм бик мөһим, әлбәттә, белемнәребезне арттырырга, күбрәк китап укырга, күбрәк әдәбият әсәрләр укырга, чөнки шундый китапларны уку безгә инде телебезне баетырга ярдәм итә. Бик рәхмәт, хәзрәт. Фуат абый, тыңлаучының игътибарын ничек җәлеп итәргә, ничек тотып торырга? Менә мин хәтерлим үземнең актанышта чыгыш ясавымны. Анда республиканың зур җитәкчеләре белән барылган иде. Район мәдәният йорты тулы халык. Миңа әйтәләр, көтәләр, каядыр берәр сәгатьтән килеп җитәчәк җитәкчеләр, син аңа кадәр бу залны үзеңнең игътибарыңда тотып тора әле. Шуңа тырыш әле. Бу бит искиткеч авыр бер буш шушындай эш булып чыкты име. Мин башта уйлап калдым, әйтәм, ничек инде ул алай? Бөтенләй таныш булмаган аудиторияны. Хәзер чынлап та сәхнәгә этеп
дигәндәй чыгарып җибәрделәр инде. Чыккач нишлисең? Сөйли башларга кирәк, әлбәттә. Һәм мин нинди дә булса теге җитди сүздән башламаска булдым. Мин әйтәм, бу залда мин үз гомеремдә икенче тапкыр чыгыш ясыйм. Менә беренче тапкыр чыгыш ясавымны сөйлим әле сезгә. Без Актанышка Туфан Миннуллин белән бергә бардык. Безне кунакханәгә урнаштырдылар. Ял итеп алдык. Бик ерак юлдан килеп арылган иде. Мин сәгатькә карадым да, тиз генә киенеп, җыенып, чыгып киттем. Мәдәният йортына барырга. Мәйтәм, Туфан Абдуллович инде чыгып киткән икән, мин үзем генә калганмын. Аның бүлмәсенә башны тыгып карарга башыма да килмәгән. Мин аның өстеннән бикләп, ачкычны вахтерга калдырып, мәдәният йортына киткәнмен. Безне урнаштырган бүлмә әллә кайдагы өстә иде ул. Анда кычкырып кына тавыш ишетелә торган түгел. Һәм инде ничектер тәрәзәдән, форточкадан кычкырып, урамда узып баручыларны җәлеп итеп, шулар анда вахтерларга әйтеп кирип, ишеген ачып, килеп керде Туфан Миннуллин, бер ярты сәгатьтән минем янга килеп утырды да, «Ну, мин сиңа бер кызык итәм әле», ди. Менә шулай иттербейме? Шушыны сөйләгән идем, зал рәхәтләнеп көлде. Ягъни мин ниндидер илемдә урнаштыра алдым зал белән. Шулай битеме? Аннан сөйли башлаган вакытта теге бары тик үз сүзеңне генә, менә син монолог кына булмаска тиеш. Залда айырып алырга кирәк, сине айрыуча игътибар белән тыңлаучы бер-ике кешене. Була ул һәр вакыт, кимендә бер кеше була. Син менә шуңа карап сөйли башлыйсың, име? Кайчакта аңа индәшеп тә аласың. Нинди булса фикер әйтәсең дә, менә шулай бит, име, абзый? Ул әйтә, аннан бүтәннәр сагаялар, бүтәннәр тартылалар. Менә аның шундый алымнары күп инде. Ягъни син аудиторияны үз итәргә тиеш. Менә син бар, зал бар. Икесе ике дөнья булмасын. Шул үзеңне һәм тыңлаучыларны берләштерергә кирәк. Менә шул вакытта син инде әңгәмәдәш буласың. Вакытына карап, мөхитенә карап, эш итәсең инде. Шуңа күрә монда bütün очраклар içinde ne diye bulsa kaideler yok diyendey. Менә тыңлаучының игътибарын җәлеп итүдә нинди зур дәрес икән, нинди генә кагыйдәләре юк. Рәхмәт. Хөрмәтле хәзрәтебез, хәзерге көндә дини күзлектән караганда сөйләм гомумән үсештәме? Сезнең фикерегез нинди? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Дини күзлегеннән караганда сөйләм хәзерге көндә үсештә. Үсештәме? Ләкин сөйләмне төрле şey üstürge mümkün. Kimdir naşar sözlerini kullanıp, naşar usullarını kullanıp üstürge mümkün. Kimdir indi fotoğrafı etkençe motor usullarını kullanıp üstürge mümkün. Bunkında büyük küp şaralar var, büyük küp usullar var söylemimizni üstürür için. Hem fotoğrafı söylegen aybirler dinimizde de var. Kişinin ihtibarın jalip iter için silahı gına tugur tınlauşı da bulura gerek. Allah Teala'nın rahmeti bilen kişiye iki kulak bir til berilgen. Hem hikmet yerleri aytalar, demek kişi kubrak tınlarga azrak silerge tiyişli. Eğer de biz kişiye ihtibar verip anı tınlayı bilsek, ana yılmaysak, hem anın fikrin hürmet etsek, biz anın ihtibarın jalip itəşək biz, hem özümüzün fikrimizni, özümüzün bilimlerimizni ana jitkire alacakbız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kaçanda yılmaymışa özünün sözlerin, fikirlerin jitkirmegen. Ol her vakitte
кешегә игътибарлы булган, аны хөрмәт иткән. Шуңа күрә пәйгамбәребезне дә хөрмәт иткәннәр. Хәтта кайбер сахабалар пәйгамбәребезнең сүзләрен ишетмичә, бары тик аның әдәбен, аның елмаюын күреп, аңа иман китергәннәр, аңа ияргәннәр. Менә безгә дә шушы ысулларны кулланырга кирәк. Һәм Аллаһ Таала безгә калып биргән, бездә тән бар һәм җан бар. Менә кайбер гамәлләр аркасында, кайбер сүзләр аркасында безнең калбыбыз, күңелебез каралана икән. Һәм сөйләмебезне үстергәндә без калбыбызны пакларга тиешбез, калбыбызны баетырга тиешбез. Сөйләмне үстерер өчен әйткәнемчә файдалы әдәбиятны укырга кирәк, матур әсәрләрне укырга кирәк. Бүгенге көндә төрле китаплар бар, төрле интернет сайтлары бар. Кайбер сайтларны, кайбер китапларны кулланып, без үзебезнең калбыбызга зыян китерә алабыз. Әйе, безнең сөйләмебез бай булырга мөмкин, төрле сүзләр кулланырга мөмкин. Ләкин без инде калып турында да онытмаска тиеш. Аннары икенчедән туган телебезгә зур игътибар бирергә кирәк. Кызганычка каршы, бүген кайбер милләттәшләребез үзләренең туган телен өйрәнмиләр һәм ниндидер битарафлык күрсәтәләр, чөнки чит гадәтләрнең йогынтысы сизелә. Менә шундый заманада яшәгәндә бик мөһим туган телебезгә, гореф-гадәтләребезгә, бирәк тә динебезгә игътибарыбызны арттырырга. Һәм менә шундый тапшырулар, мин уйлыйм, бер этәргеч булыр безнең халкыбызның гореф-гадәтләребезгә, туган телебезгә игътибарын арттырулары. Мистер Рахмәт хәзрәт, Фуат абый, фикерләшү өлешенең финал соравына да килеп җиттек. Ул булай яңгырар, сөйләмне ничек даими рәвештә үсештә тотарга? Әлбәттә, бу инде фикерләү белән бәйле. Фикерләү белән бәйле. Нияз хәзрәтебез әйткәнчә, бары тик үз өстендә эшләү, уку, бары тик бүтәннәрне тыңлау. Һәм инде әлбәттә менә бу радио телевидениеларда, шулай бит бүтән информация чараларында хәзер нәрсә генә юк. Алар арасыннан үзеңә кирәкле, үзеңнең зәвыгыңа, үзеңнең карашларыңа туры килә торганнарын гына сайлап ала бару, туплап бару, шулай бит. Тегенә шүп шарларны ошырту, алар сиңа кирәкле түгел, алар синең хәзинәңә кирип утырырга тиеш түгел. Менә шушында хәтта саклык чаралары күрергә туры килә бүгенге көндә. Чөнки нәрсә генә сөйләмиләр, нәрсә генә күрсәтмиләр. Һәм инде әлбәттә менә тыңлаучыларның зәвыгын, аларның синнән нәрсә ишетергә теләүләрен шушылай бит исәпкә алырга кирәк. Менә син укытучы нана кара. Әгәр дә укытучы кичәге алган билемнәре белән генә канәгатьләнсә, әнә шул үзенең билгеле бер кайчандыр язган язуларын гына алып килеп, шуларны гына карап, аудитория каршына чыгып басса, ул бүгенге укучылар өчен кызыксыз булыр иде. Менә бигрәк тә бу гасырга чыккач, мин үземне өр-яңадан сүтеп курдым дияргә була. Чөнки шул кадәр безнең карашларыбыз үзгәрде. Бигрәк тә менә әдәбиятта, мәсәлән, Гаяз Исхакыйның кайтуы, безнең моңа кадәр бик күп нәрсәләрне белмәвебезне, белсәк тә дөрес аңламавыбызны, дөрес шәрехләмәвебезне күрсәтә иде. Үзе бер дөнья, Гаяз Исхакыйны гына түгел бит. Бу чорда без менә динебезнең чын мәгънәсендә халкыбызга кайту чоры булды бу. Һәм бу чорда без өр-яңадан динебезне өйрәндек. Кулыбызга дин китапларын алдык, тәфсирләрне алдык. Үзебездә инде хәзер дини йолаларны, таләпләрне үтәүгә кирештек. Өр-яңадан сүтеп курылды. Әнә шундый үсештә булган вакытта гына
син тыңлаучыларга, оқучыларга, студентларыңа кызыклы булып бара аласың. Рәхмәт, хөрмәтле фикердәшләр, фикерләшү өлешенә нәтиҗә ясыйк. Димәк, сөйләмеңне үстерү өчен гыйлем тупларга кирәк. Гыйлем туплау нәтиҗәсендә фикерләшү процессын камилләштерергә кирәк һәм шул ук рәвештә кемгә сүз тотканыңны, ягъни кем алдында чыгыш ясаганыңны, бер сүз белән әйткәндә аудиторияңны кем икәнен дөрес билгеләргә кирәк. Шулай. Рәхмәт, Фуат абый. Без инде акырын гына тапшыруыбызның ахыргы өлешенә, тагын да кызыклырак нәтиҗә өлешенә күчик әле. Нәтиҗә өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләребез, нәтиҗә өлеше булай башкарыла. Хөрмәтле фикердәшләр, бер-берсенә бер сорау бирергә тиеш. Сорау янәшә утырган фикердәшенең гомер буе башкарган эшчәнлегенә кагылышлы булырга тиеш. Хөрмәтле Фуат абый, сезнең янәшәгездә мөхтәрәм хәзрәтебез Нияз хәзрәт Сабиров күптән күңелегезне борчый бергән бер дини сорауны рәхим итегез әле хәзрәтебезгә, мөмкин булса. Алай борчып йөргән дип әйтмәс идем. Кызыксынган дип әйтсәң дөресрәк булыр. Менә чынлап та Нияз хәзрәт алдында дөньяви юнәлештәге киң мәйданнар ачылган иде, шулай бит. Ул бик тырышып укып, шулай бит үзенең белемгә булган омтылышын, аңа сәләтен раслап, әнә шундый фән юлында зур казанышларга ирешкән шәхсебез бит инде безнең егетебез. Әле ул чакта бик яшь иде әле ул. Менә шушы дин юлына, устазлык юлына кирип китүегезгә этәргеч булган нәрсә булды икән? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Фуат абый, рәхмәт сорауыгызга. Әлхәмдүлилләh, мин дини гаиләдә үстем. Әти, әнием миңа һәм әнәләремә дини тәрбия бирергә тырыштылар. Мин 2нче сыйныфта укыганда әтием мине һәм дусларымны җыеп Аҗим мәчетенә алып бара иде. Һәм шунда остазлар, әтием үзе дә дәресләр бирә иде. Сез Казан егете икән алай. Әйе, мин Казанда туып үстем, әлхәмдүлилләh. Һәм бу инде 90нчы еллар башы, ул вакытта намаз укучы яшьләр бик әз иде. Һәм әти-әнием безне урамдагы начар гадәтләрдән сакларга тырыштылар, безгә күркәм тәрбия бирергә тырыштылар. Һәм шулай ук миңа бик зур йогынты ясады дәватием һәм дәванием. Дөресрәк инде дәваниләрем һәм дәватием. Әти ягыннан дәванием һәм әни ягыннан дәванием. Алар да дин кешеләре, алар да инде намаз укып яшәделәр. Минем дәванием динне генә түгел, фәнне дә бик яратты. Мин әле дә хәтерлим, ул һәр вакытта Мирас журналын укырга ярата иде, төрле гәҗитләрне яздырып ала иде, һәм безгә Сабантуй журналын яздыра иде. Без менә шушы гәҗитләрне, журналларны яратып укый идек. Дәванинең насихатларын, аның кыйммәтле киңәшләрен һәр вакытта тыңлый идек. Менә Дәвани һәм әти-әни йогынты ясады, дин юлында үсәргә һәм тарихыбызны, мирасыбызны өйрәнергә этәргеч бирделәр. Мин аларга бик рәхмәтле һәм мин үземне бик бәхетле кеше дип саныйм. Чөнки әлхәмдүлилләh без дөрес юлда. Икенчедән инде мин зур рәхмәтемне җиткерәм остазларыма. Шулар арасында сез, Фуат абый, Аллаһ Тәгалә сездән разый булсын. Кеше галимнәргә мохтаҗ. Кеше шуны аңларга тиеш. Әгәр дә адам баласы остазлар белән, галимнәр белән бәйле булмаса, ул үз нәфесе белән генә кала. Ул шайтан кулына әйләнә. Бүгенге көндә кеше мин үзем беләм, үзем өйрәнәм дип әйтә һәм тәҗрибәле булган, белемле генә түгел, тәҗрибәле булган остазларга игътибар бирми. Элекелектән безнең халкыбыз остазларга бәйле булган, шуңа күрә безнең халкыбыз зур үсешкә ирешә алган. Һәм Аллаһ Тәгалә барыбызга да
ustozlarga iyarib, ustozlarımızdan örnek alıp yaşarga nasip etse idi. Amin. Siz cevaptan qanaatmi Fuat abi? Bek qanaat. Mana hozir bildim endi. Rahmat Hazrat. Hazratimiz sizning muhtaram Fuat abi Galimullin nindi so'roving'iz bor. Rahmat etingizga. Fuat abiga shunday so'rov berasim kela, narsa etargich bo'ldi adabiyatni öğrenуге, adabiyat dünyasına cho'mirga. Миңа карата кирәкле сорау дип уйлыйм. Чынлап та мин аны үзем дә белмим дип әйтер идем, ләкин беләм кебек. Менә Нияз хәзрәт үзенең гаиләсендәге мөхит турында сөйләде. Мин дә шуннан тәрелеп китәргә уйлыйм. Минем гаиләдә шундый тәрбияле, динле гаилә булган. Babam Галимулла Мәшкәрә мәдрәсәсендә укыган, аннан Уфага барып, шундый хәзрәт булырга шәһадәтнамә алып кайткан. Ләкин каяда булса китәрсе килмәгән, чөнки авылда бик әйбәт хәзрәт булган. Димәк, авылда ул имам була алмый. Менә шу крестьян эше белән эшләп калган, авылда утырып калган. Ягъни билимле крестьян булган инде ул. Өйдә бик күп китаплар булган. Менә әбиебез Сәрби Җамал бик тә дини әзерлекле карчык иде. Babam минем 1941 елның февраль айында вафат булган, bir aydan min туганмын. Ягъни мин Сәрби Җамал әбием тәрбиясендә үстем була инде күбрәк. Чөнки әни ул чагында колхоз эшендә иде, балалар белән шөгыльләнергә аның вакыты да юк иде. Без 3 малай идек, шушы әби тәрбиясендә үстек. Менә әбием мине һәр вакыт үзе белән йөртә торган иде. Ул бик динле карчык, һәр вакыт менә шу агузы бисмиллаларын әйтеп шулай бит, тиешле урында тиешле дугаларын укып, менә мәсәлән зират турыннан үткән вакытта инде ул мәҗбүри рәвештә туктап, аятел курсиләрне укып, дуга кыла, кайчакта Тәбәрәк сүрәсендә укып куя, ул бит бик зур сүрә инде. Һәм әйтә, менә син ныгытып тыңла, әйбәтләп тыңла, колагыңа керсен. Менә шулай итеп, миңа бик күп дугалар өйрәтә торган иде. Һәм ул өйрәткән дугалар менә бүгенге көндә дә һәрберсе исемдә. Бала вакытта өйрәнгән әйберләр шулай мәңгелек булып калалар икән алар. Һәм өйдә бик күп китаплар бар иде. Менә әби күзлеген алып шуларны укый, һәм мин аны тыңлыйм инде. Эх, моны укысаң иде дип шулай бит. Ягъни китапка мәхәббәтне әнә шулай әбием тәрбияләде. Аннан инде абыйларым янында, алар да өлкәнрәк булгач, мәктәптә иртәрәк укый башладылар. Аларның китапларыннан укып киткәнемне сизми дә калдым. Бу кириллица белән инде. Ләкин әбием ныклап торып, гарәп язулы китапларны укытырга өлгерә алмады. Миңа 8 яшь тулганда үлеп тә китте. Менә шулай итеп мин üzülеп калдым. Ләкин инде менә шушы яңа язу белән укырга өйрәнгәннән соң мәктәптәге, клубтагы, күрше авылдагы китапханәдәге китапларны укып, гомумән китапсыз яши алмый торган бер малай булып әверелдем. Ничек әдәбиятка килдем? Кыскача гына әйткәндә шулай. 1964 елда армиядә хезмәт иткәндә мин Совет әдәбияты журналын ала идем. 3 ел буена алдым мин. 65 елдан ул Казан утлары дип чыга башлады. Шунда Фатих Хөснинең минем тәрәзәләрем дигән повесты басылды. Шуны укыдым да шул кадәр ошады, Фатих Хөснигә хат яздым.
12 bitlik хат язганмын. Шушы әсәрдән алган тәэсирләрем турында. Аның адресын белмим бит инде. Журнал адресы буенча җибәргәнмен дә, алар аны язучыга биргәннәр һәм Фатих абзыйдан миңа хат килде. Энем дигән, минем әсәргә карата игътибарлы булуы өчен рәхмәт. Мин үзем сиңа шуны әйтәм. Язуыңнан шул күренә, син үзең дә язучы. Язарга тотын хәзер. Яз син. Менә шулай итеп, өлкән язучының шундый киңәше минем өчен бер канун булып әверелде дигәндәй, һәм шуннан мин чынлап та инде нәрсәдер һәр вакыт яза башладым. Аннан инде әдәбияттан, әдәби иҗаттан фәнгә килдем. Менә шулай булды әдәбият дөньясына кереп китүем. Рәхмәт, Фатих. Зур рәхмәт. Автобиография хикәягез өчен зур рәхмәт. Хәзрәт, сез канәгатьме җаваптан? Бик канәгать. Рәхмәт, хөрмәтле фикердәшләр. Вакыт табып Хозур телевидениесына килгәнегез өчен хәерле, имин, матур нәтиҗәле эшләр булсын диде Алла бирсә. Амин. Шулай булсын. Рәхмәт. Безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Сезгә, хөрмәтле телевизор караучылар, бүген безнең белән бергә булганыгыз өчен зур рәхмәт әйтәбез һәм кабаттан бүгенге чыгарылышта кемнәр катнашканын исегезгә төшерәбез. Дөньяви фикерне тәкъдим итте Россиянең һәм Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, танылган радио дикторы, әдәбият галиме, филология фәннәре докторы, профессор, мөгаллим, минем остазым Фуат Галимулла улы Галимуллин. Дини фикерне тәкъдим итте. Шулай галим, тарих фәннәре кандидаты, мәркәзебезнең Апанай мәчете имам хатибы Нияз хәзрәт Сабиров. Безнең белән бүген бергә булганыгыз өчен кабаттан рәхмәт, хөрмәтле телевизор караучылар. Без сезнең белән саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.